Исәнмесез! Исәнмесез, хөрмәтле мине караучы дуслар, дус түгелләр. Менә инде ничек әйтергә кирәк. Утырабыз, утырабыз да уйланып инде, бу көннәрдә өйдә утыра кирәк бит инде. Шуңа күрә дә сезне әз генә кичләрен сезнең күңелегезне ачыр өчен менә шул чыгыш ясарга булдым. Менә без оныгым белән Сафина белән бергә утырабыз бүген. Аминым дип, 60 яшьлек номерны. Инде мин сезгә бик күп рәхмәт әйтәсе килә җырларымны яратып тыңлаган өчен. Күп кеше әйтә, без ни формат дип. Без 62 яшендәге кешеләр ни формат диләр бит инде. Ну, ни форматлар пока әле, пока Аллага шөкер. Но мин күп концертта булам. Фонограмма тыңлап кайтып, җастына кайтып киткән вакытлар бар. Без гомер буе үзебез җырладык. Бүген дә үзебез җырлыйбыз. Сезгә бик теләп бүген җырлыйсым килә. Минем якын дустым Чаллыда яши, Нәкыйп Галимов. Аның э, ул профессионал шагыйрь түгел, ләкин шуңа карамастан үзенең эчкерле булган уйларын миңа белгертеп, без аны җырга салабыз. Күп кенә җырларыбыз бар. Шуның берсен сезгә тыңлап китәрсез. Без кайтканга сөенеп, мунча йөгереп, сызлауларын хәтерләтеп. Яшәрбез, яшәрбез, кадерле, сөекле картларым. Күзәтәмен читтән, сөенәмен эштән, ипи салам ишкәнем. Сөялләнгән куллар, Аныкларын кыша, Күз алдына утыртып Шау чәчле әтием, Тик исән булыгыз, вакларым. Без әле бергә яшәрбез, яшьләрбез. Кадерле сөекле картларым. Кабат, кабат сөенеп, укыйм әниемне. Иш утырып язган хатларын. Бик еш кайтмасак та, һәрвакыт исемдә. Кадерле, сөекле картларым. Ак яулыклы әнием, чал чәчле әтием, бик исән булыгыз, вакларым. Бергәләп яшәрбез, яшьләрбез, кадерле сөекле картларым. Без әле бергәләп яшәрбез, яшьләрбез, кадерле сөекле картларым. Менә, дуслар, ни өчен бу җырдан башладым чыгышымны? Менә утырам үзебезнең авылда, төп йортта планда булмасам да, үземнең йортым булса да, ничектер әткәй-әнкәй бу йортта минем булганы бар. Бик күп еллар, 10 еллар артык аларның бу дөньядан киткәннәренә. Шуларны искә алып, иң беренче аларга рәхмәт әйтеп, Шул җырдан башларга булдым сезнең игътибарыгызга. Инде сезгә дә ошаган дип ышанам. Ошагандыр дип бу җыр. Инде ничек дип әйтергә кирәк? Хәзерге җырларны мин аны күп җырларга мөмкинлегем бар. Ләкин сезнең игътибарыгызга инде җырлысы килә. Күбегез ишетмәгән җыр дип ышанам менә хәзер җырлаячак җырны. Хәзер табып алам мин аны монда. Хәзер сезгә җырлап күрсәтәм. Бу җыр, шунысы эчтәлекле. Бу җырны минем авылдашым Рәшит Сабиров иҗат итте. Ява карлар шигырен язучы. Минем безнең җыр уртак җырыбыз бар. Менә монысын да ул язган шагыйрь, ләкин ничек дип әйтергә, бер дә билгесез калган шагыйрь инде ул. Ул хәзер безнең авылда яши. Ләкин бик шундый скромный кеше ул. Без аның белән бик күп җырларыбыз бар. Менә шуны табыз тыңлап китегез. Балымнарда үсәтер чәчәк, зәңгәрдә бар, алда кызылда, истәлеккә бүләк итәр диде сары чәчәк, миңа сузылганда. Бүләк итеп миңа бирдең син, сары чәчәк, сары бирсен, чын күңелдән атлы синсең, бар кереп кенә йөрисең. Бүләк итеп миңа бирдең син, сары чәчәк, сары бирсен, чын күңелдән атлы синсең, бар кереп кенә йөрисең. Алыннарда үсәтер чәчәк, кызыл да бар, ал да зәңгәр, сары чәчәк, бүләк итмәс идем, чын күңелдән сөйсәң, әгәр дә. Бүләк итеп миңа бирдең син, сары чәчәк, сары биргәсен, чын күңелдән атлы сөйлисең, бары кереп кенә йөрисең. Бүләк итеп миңа бирдең син, сары чәчәк, сары биргәсен, чын күңелдән атлы сөйлисең, бары кереп кенә йөрисең. Чын күңелдән атлы сөйлисең, бары кереп кенә йөрисең. Пока можем. Аллага шөкер. Менә бу җырны яшьләрнең күбесе ишетмәгән булгандыр. Ни өчен җырладым бу җырны? Җырлар бик тә күп минем. Яңа язган җырлар да күп инде. Ну, менә мин иң яратмаган җырым бар. Ләкин бөтен халык шуны ярата. Әле менә малай белән, улым белән карап утырдык. Әллә 78 кеше җырлап караган теге YouTube'тан карадык без аны. Бергә минутка дигән сүз турында сөйләдем. Менә ул җырны җырламасам, мине бөтен халыкта ничектер сүгәргә мөмкин. Миңа тырышам хәзергә. Но мин аны уйныйм үземчә. Мин шәп баянчы түгел. Но минем стильне бары күп кеше ярата. Хәзер мин сезгә мачып куям. Бер генә минутка астында да киләле, киләле яныма. Бер генә минутка астында да киләле, киләле яныма. Ягымалы карашың, кояштай карасын, сагышма кәлгән җаныма. Ягымалы карашың, кояштай карасын, сагышма кәлгән җаныма. Прямой эфир. Бик сыңылап кайтсаң да, кайчан да, кайчан да, Түренең йөрәге түрендә. Бик сыңылап кайтсаң да, кайчан да, кайчан да, Түренең йөрәге түрендә. Үренең йөрәге түрендә. Зато живьем. Утырып кара сарайда җырда. Шуңа кирәк, кызым, менә күтәрә кирәк искә таба. Нинди җыр кирәк тагын халыкка? Ничек дип уйларга хәер? Безнең вакыт бар анда. Ха, бер матур җыр җырлыйм сезгә. Бу җырны бөтен халык ярата. Ник яздым бу җырны? Әйтеп куйыйм әле халыкка. Чөнки безгә әлеге вакытта шигырь язучылар юк ие. Үзем шигырь яза белмидер ием. Кем язган җырларга, җырларның шигырьләрен алып язды, курыкмыйча инде. Безне инде әрләгәннәрдер дә. Ләкин менә мин бүгенге кадәр беләм шуны. Мин бу язган җыр аның композиторы бик көчле безнең легенда композитор язган. Әйтмим, әйтсәм, әрләрсез. Ләкин аның шигырен алып мин үземә җыр яздым. Халыкка бу җыр ошый. Яулыкларың әллә синең, әллә синең, әллә синең, яулыкларың әллә синең, чигелгән юлларың әллә синең, әллә синең, әллә синең, юлларың сибелгән. Яшим инде синең сагыш, синең сагыш, синең тавыш. Яшим инде синең сагыш, синең сүз. Мөмкинмесең танышырга, табышырга, кавышырга. Мөмкинмесең синсез. Мөмкинмесең танышырга, табышырга, кавышырга. Мөмкинмесең синсез. Җитәр. Нәрсә әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар, әгәр дә мин сезнең инде өйдә утырып, сагыштан утырган вакытта әз генә дә күңелегезгә яктылык, ягымлылык биргән булсам, бик шат булырмын. Пока-пока.